1707 елдың 4 декабрендә Йөрәктау итәгендә баш күтәрүсе башкортларның батша гаскәренә каршы 10 көнлек алышы башлана. Был хугыш алдар күсем явы дип тарихка кергән. Уның тәү шарты 3 ел әүвәл Башкортстанга Петр I-нең халым инспекторлары кебек табыш алучылар килгәс туа. Улар тузга язмаган бернисә указды ла тормышка ашырырга тиеш була. Улар арасында күздәр халымы ла булган. Зәңгәр күҙлеләр йылына 39 тин, ә көрән күҙлеләр 6 тин халым түләй. Башкортларны православиягә якынайту максатында һәр никахта мулла гына түгел, рухани да катнашырга тиеш була. Шуга башкорт, татар, суаш, сирмеш һәм Башкортостандың башка милләтләре үз хукукларын яклау өчен Күсем Түләкәев һәм Алдар Исәкәев итәкчелегендә берләшә. Күстәр тигез булмаһа ла, башкортлар Йөрәктау янындагы алышта Петр I-нең гаскәрләрен тармар итә. Ирекле Башкортостанга кушыл.